Ярминкеге көне дә кояшлы һәм җылы булды. Җәйнең соңгы көннәрендә җыеп алынган уңыштан ясалган банка кайнатма, салатлар, башка төрле тәм-томнарны һәр авыл җирлеге дә бай ассортиментта тәкъдим итте. Үзебездә җитештерелгән авыл хуҗалык продукцияләре, ит тә бар, сөт тә бар, баллар күп төрле ассортиментта, шулай ук балык, жирна-фураж, борчак та бар, арпа да бар, будай да бар, бөтенесе дә кем нәрсә теле бөтен әйбер дә бар. Шуңа инде менә бу беренче ярмарка әле, кешеләр дә әле теге бик белеп бетермим, чыгып бетмим инде. Безнең инде бу ярмаркалар хәзер постоянныга атна сайын булмаса да 2 атнага бер башланып китә. Ярминкаларны көтеп алучы халык ишеләре күп, сатучылар күп, сатып алучылар да әкренләп җыелалар. Менә безнең Түбән Тау авыл җирлегеннән дә чыгышлар бар. Менә үзем дә әле Алла бирсә менә килдем. Аккойда яшәсәм дә балык алырга дип торам. Мондый ярминкалар кирәк. Менә кеше үзенә кирәк баллар, балык, нинди товар бар, барсында кирәклесен чыгып алалар. Мөсимдәге ярминкәләр һәр вакытта да халыкны бер йодрыкка туплый, сатудагы продукциягә тел-теш тидерерлек түгел. Халык ихтыяҗын тулысынча канәгатьләндерерлек азык-төлек тә, кием-салым, көнкүреш товарлары да бар. Үзебезнең мөсим сатучылары белән Чаллы, Түбән Кама шәһәрләреннән, Сорман, Җәлилдән дә килгәннәр иде. Мин үзем төп көрәш башныкка, Симир районында дигәндәй, Сорман ягында кияүдә. Умарталарны без үрнәктә тотабыз. Һәр вакыт ярминкәләргә киләбез. Аллаһка шөкер. Баллар яхшы үтә. Быелгы елны бик әз булса да, бик яхшы бара. Һәр вакыт шулай ярминкәләрне үткәреп торсыннар. Ярминкә әйбәт әйбер. Менә алырга чыккан сөт, кеше күп, но сөт җитмәде миңа. Искиткеч бай ярминкә оештырылган. Алып килеп безне куандыручы хезмәтчәннәргә дә, оештыручыларга да зур рәхмәт. Без үзебез килдек Ольгиннан. Той килдем, гае бик яхшы иде теге юлы. Шуңа килгәндә булмады инде. Ярминкәгә килүчеләрне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты үз эшчәннәре сәламләде. Мөсинең үзәк урамы ярминкә беткәнче җыр-моңга күмелеп утырды. Шунысы сөенечле халык өчен продукция кулай бәядән тәкъдим ителде. Мал ите, бал, май сатылган сәүдә нокталарынан халык өзелмәде. Җылы коймак белән кайнар чәйдән исә теләгән һәркем авыз итә алды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөсим телевидениесе.